Шушы көннәрдә Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның мәдәниятен, телен, гореф-гадәтләрен саклауга һәм үстерүгә багышланган проектларны булдыру, масса күләм мәгълүмат чараларында тарату өчен грант алу конкурсына йомгак ясалды. Бу хакта тулырак хәбәрчебез язмасында. Татмедиа бинасында җиңүчеләрнең эшләре белән танышу һәм аларны бүләкләү тантанасы узды. Бик зур кызыксыну тудырды. Киләчәктә булса, кызык булыр. Тагын да яңа фикерләр белән, яңа проектлар белән эшләп. Ойдар Сәлимгәрәев сүзләренчә, бәйгегә гаризалар 56 редакциядән юлланган һәм шулар арасыннан 34 проект сайлап алынган. Алар арасында район газеталары да, Казан басмалары да бар. Шөбрәле районында да элек татарлар һәм чуашлар гына яшәсә дә, хәзер инде безнең районда төрле милләт кешеләре бик күп, үзбәкләр, таҗиклар һәм менә Индиядән килгән вәкил дә бар. Ул бездә бик матур гына эшләп тора. Менә шуларның бөтен яшәү рәвешләрен, милли традицияларын без инде газетабызда күтәрдек, аны яздык һәм халкыбызга күрсәттек. Без бик матур проектында Татарстанда яшәүче халыкларның милли элементларын, аксессуарларын бүгенге заман көндәлек киемнәрдә кулланылышын күрсәтергә тырыштык. Ягъни көндәлек образларга шушы милли элементларны кертеп, яшьләрдә кызыксыну уятырга һәм алар аның көндәлектә дә куллансын өчен дигән максат куеп эшләдек. Ялкын яшүсмерләрнең ихтыяҗына өстенлек бирсә, Идел журналы яшьләрне гомумән укучыларын авыл гадәтләре онытылып барган кул хезмәте, милли ризык әзерләү үзенчәлекләре белән таныштыруны максат итеп куйган. Хәтта ат җигәргә дә өйрәттек ди журналның баш мөхәррире. Безнең проект Авыл Бати дип исемләнгән һәм инде ул Идел яшьләр аудиториясе өчен тәгаенләнә. Яшьләр өчен. Шуңа күрә исеме дә шундыйрак булды. Бу эштән бик нык кызыксыну таптык. Редакциябезнең бөтен кешесе дә әлеге эшкә җәлеп ителде. Эшне дәвам итәчәкбез, ничек булдыралабыз шулай. Һәр конкурсның нигезләмәсе һәм таләпләре дигәндәй, грант алу өчен дә лаеклы булу шарт. Проектларга бәя биргәндә исәпкә алганда аларның мәйданы, нинди аудиторияны җәлеп итәчәкләре, нинди форматта уздырачаклары, гомумән проектның кызыклыгы, телне саклауга биргән шундый мөнәсәбәтләре, күрсәткән мөнәсәбәтләре, яңалыклары, булар барысы да исәпкә алынды һәм әлбәттә инде аларның үзенчәлеге беренче чиратта күзгә ташланып тора. Бик кызыклы проектлар булды, бик халыкчан проектлар булды. Без күбрәк шуларга игътибар иттек. Татарстан журналистлар берлеге ярдәмендә Татмедиа матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр буенча республика агентлыгы оештырган конкурс Татарстан президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә үткәрелгән. Марат Әхмәтов грант алучыларның чыгышларын аерым игътибар белән тыңлап, кызыксындырган сорауларын да бирде. Күбесенчә сораулар Акчарла газетасының баш мөхәррире Рузилә Сафинага юлланды. Кайтавыз бармы? Кайтавыз бар. Шулай ук телне саклап, халкыбызны саклыйбыз дип аталган Сувар газетасы проекты да үтемле булды. Нәтиҗәдә Милли телләр комиссиясе рәисе чуаш телен укыту буенча методик әсбаплар булдырып, мәктәпләргә таратуга ярдәм итәргә әзерлеген белдерде. Матур проектлар тәкъдим иттеләр мин ашады. Шуңа күрә килештек. Менә киләсе елга да без нәкъ шушы форматта булырмы, башкаша яңа юнәлештә булырмы, менә Татмедиа агентлыгы белән берлектә киңәшеп, без әле бу проектларыбызны дәвам итәчәкбез. Конкурсны грант өләшүгә кайтарып калдыру һич кенә дә дөреслеккә туры килми. Газета, журналлар конкурстан тышта һәр даим милли темага кагылышлы язмалар, видеороликлар, махсус проектлар әзерли иде. Әмма грант тагын да канатланып эшләргә мөмкинлек бирә. Хезмәт газетасының баш мөхәррире әлеге конкурста сирендә Тальянда уйнарга өйрәнгән. Оныкларына да өйрәтергә сүз бирде. Мөршидә Җиһан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.